Ватып сындырып татарча сөйләшә алу татар телен беләм дигән сүз түгел һәм татар теле проблемаларын да беләм дигән сүз түгел. Мин гомер буе чәчеп барган кеше бит инде. Шуңа күрә болай аралашулар бик татарча иде районда. Чыккач та безнең эшләгән районда да район башлыгы булды. Әле һаман бу проблеманың эченә керү өйрәнү процессында без. Күп әйберләр күренә башлады инде хәзер, күп әйберләр. Аларның эчкәлеге турында сөйләмим. Һәм бик күп очрашулар үткәрәбез, шушы очрашуларда туган фикерләр, тәхминнәрне өйрәнеп, аларның нәтиҗәлелегенә анализ ясап, менә үзебезчә төрле чаралар, оештыру чаралары, конкурслармы, грантлармы, кайбер урыннарда менә инде иҗади эшчәнлегесен җитми торган җиһазлар мәсьәләсендә менә шундый чаралар күрүгә шөгыльләнәбез. Авыл хуҗалыгына бәлки килешмәс иген, киресенчә авылга якын кеше телне һәм мәдәниятне тирәнрәк тиешкелек тойгылмыйга барбыр. Кызганычка каршы авылларыбызда татар теленең язмышы мин мактанырга теләгән. Авыл җирендә дә синең кебек яшь кызлар русча сөйләшә хәзер күп җирдә. Хәтта авылда үзенең телен саклаган татар яшьләре бирегә Казанга, Чаллы шәһәренә килгәннән соң алар икенче мөхиткә килеп бәрә бит инде. Алар акрынлап, салмак кына татар телен оныта югалта баралар. Безнең проблемабыз күбрәк шәһәрләрдә бу мәсьәләдә, телне саклау мәсьәләсендә. Әмма ләкин ниндидер артык борчуга төшмичә, әле республикабызда бик күп татар җанлы кешеләр булуын исәпкә алып, һәм аңа битараф булмаган, кайберләренә бәлки әле үтемле сүз җитмәгәндер. Бу эшне киңрәк алып барырга кирәк, һәм менә без аның белән шөгыльләнәбез. Бер генә мисал китерәм. Безнең тәкъдим белән biz Казан дәүләт филармониясе белән берлектә татар сүзе дигән иҗади бәйге игълан иттек. Менә ул бәйгегә 15 декабрьгә кадәр гаризалар кабул ителде инде. 4000-дән артык гариза керде. Бу бит кемдер үзенең татар телендәге иҗади сәләтен, шигырь сәләтен, проза укыймы, хикәяме, шуны сынап карау өчен шушы ярышта катнашу теләге белән генә катнашкан кешеләребез саны, анда 2 яшьтән алып 87 яшькә кадәрге бабайлар да бар. Менә бу бит үзеннән үзе сөйли, халык күңеленә барып җитсәң, ул күңел сүнмәгән, сүрелмәгән, татар каны бар җаныбызда. Димәк, менә бу эшне киңрәк андый кызыксындыру чараларын, күңелне уяту чараларын күбрәк уйлап табарга, күбрәк кызыксындырырга кирәк. Әдәбият әлбәттә инде иң шундый йөрәккә юл таба торган бер төп ысул инде. Ул бик якын, әмма бару бик җайлы түгел шушы күңеленә. Әдәбият иң төп ысулларының берсе менә кылса бар. Ул юнәлештә бар әлбәттә, аның эчтәлеге булса инде, аның өчен бит әле ул укый торган әдәбият, ул газета материалымы, ул сәнгать әсәреме, аның бит әле тамашачы кабул итәрдәй дәрәҗәдә, югары осталыкта, эчтәлектә булу кирәк. Шул вакытта бит күп яшьләребез бит телевизор карамый, газета укымый, журналлар карамый, алар социаль челтәрләрдә утыра. Менә Татмедиа акционер җәмгыяте белән берлектә ул проектны без гамәлгә куйгатабыз. Татар блогерларын, татар контентларын арттыру буенча, татар Википедиясын киңәйтү буенча, һәм электрон аудиокитапларны күпләп булдыру буенча. Менә шундый колачлы, күләмле, мөмкин кадәр күбрәк милләттәшләребезнең күңеленә үтердәй шундый проектлар белән эзләнәбез. Рәхмәт. Кичә генә сораудан зур мәсьәләләргә чыктык.